Иң беренчедән мин башкортстанда яшәүче татар халкын үзе безнең 100 еллык белән котлыйм. Һәр беребезгә дә саулык, сәламәтлек, илминлек телим. Аллаһ теләсә, менә шулай бергә дус булып, татарлыган булган өчен горурланып, милләт өчен эшләргә кулга кул тотып тагын да барбыз дип ышанам. Шул вакытта мин бик зур рәхмәтем белдерәсем килә бөтен Башкортстанда яшәгән милләт кешеләренә, чөнки алар безнең бәйрәмне кубладылар, килделәр, рәхмәтләр әйттеләр һәм катнаштылар. Шул вакытта инде Татарстан өчен 100 еллык зур бәйрәм. Без аңа ныклап әзерләнеп, хактан да инде соңгы көннәрдә менә шушы бәйрәм карабына утырып, ныклап йөрдек, катнаштык, ачтык, күңел ачтык һәм иң мөһиме татар халкы өчен без беренче тапкыр үткәрдек милләт җыены. Ул безнең милли шураның киңәйтелгән утырышы булды. Һәм шушы милләт җыенында иң кирәк әйбәт безгә документларның берсен ул стратегияны кабул иттек. Бу безнең өчен бик мөһим иде. Чөнки бу стратегияны әзерләп кабул итү ул безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич белән куелган иде безнең каршыга. Шуңа күрә инде әйтәбез, без аның әмерен, бурычын үтәдек. 2 ел буенча бөтен Россия буенча йөреп, халкыбыз белән, милләттәшләр белән очырып, алардан фикерләр җыеп, теләкләр җыеп, кайбер вакытта теге шелтәләр дә алып, ансаң булмый бит инде. Менә без аларның бөтенсен дә җыеп, минем уйлавымча һәм анда эшләгән галим-галимәләр буенча, эшләү буенча без бик кирәкле матур идеологик документ кабул иттек. Шул ук вакытта шушы стратегияның безнең тормышка ашыру юллары да күрсәтелде, аны да карар кабул иттек. Һәм хөкүмәт ягыннан әйтәбез инде, ул программага финанслар да караган. Шуңа күрә менә шушы бәйрәм көннәрендә ул бит инде өстәл әзерләнгәчтән ныклап әзерләнеп көткәннән соң кунакларын килеп, сыйланып, карап, бергә йөреп, бер-беребезгә зур рәхмәтләр әйтеп, тагын икенче шаршыларга кайтып киткәндә генә шул вакытта гына бөтенесе дә түгәрәк тә була һәм рәхәт тә була. Менә безнең өчен хактан да зур рәхәтлек бүген Казанда. Казанда дигәндә республиканың һәр бер авылында, һәр бер үзәгендә, һәр бер шәһәрендә менә шундый зур бәйрәм бара. Шуңа күрә безнең өчен иң мөһиме Аллаһ теләсә, бәйрәмнән соң тагын әле сайлаулар да бар. Дөрес итеп сайларбыз, чөнки Татарстанның президенты 13 сентябрьдә сайлана. Ул Татарстан президенты гына түгел, кичә бик трибунада әйттеләр, ул бөтен татарларның президенты дип. Шуңа күрә субханалла, шулар белән барабыз. Барыбызга да иминлек, тагын бер кат бәйрәмнәр белән. Әйе, нақ Василий Габдулгаяз улы бәян иткәнчә, муен тамырларыбыздан да безгә якын булган башкорт халкы белән без Башкортстанда гомер кичерәбез. Бу җиһанда кылган эшләребез изге булсын, мәңге яшәсен татар халкы.